Башкортстанда 3 авыл, Кушнаренко районының Тартыш, Дүртөйлө районының Әсән, Мишка районының Кыйгадытамак авылдарының тарихы Шәйхзада Бабич һәм уның картаталарының язмышы менән бәйле. Шәйхзаданың атаһы Мөхәммәд Закирга тиклем бар Бабичевтарда Тартыш авылында дөнья көткән, һәм уларның күбеһе шунда ята. Шәйхзада Бабичтың атаһы Мөхәммәд Закир 1847 елда Тартыш авылында туган. Ул 1888 елда Әсән авылында асылган икенче мәсеттә имам хатип булып эшләй башлай. Шәйхзада Бабич бынан нәкъ 112 ел элек 1895 елның 15 гыйнварында 2 мәсетле, иманлы Әсән авылында дөньяга ярала. Һәм 15 кенә яшендә 1910 елда мөгаллимлек итү уе менән атаһының мәдрәсәһеннән туган авылынан айрылып Кадак далаларына юл ала. Яшь Бабич ул юлдың үзен кайһы хукмактарга илтерен белмәй әле ул сакта. Шәйхзада Бабичтың кыска гына гомерен елдар менән исәпләгәндә, ул 1 ел Кадак далаларында укыта. Артабан 1911-1916 елларда Өфөлә Галия мәдрәсәһендә белемен арттыра. Яугир булырдан алда дөньяга шагыйрь булып яралган Бабич ул елларда азатлык көрәшенә инерен күз алдына ла килтермәгәндер. Шул ук мәлдәрдә мәгърифәт дип атаһы йортынан яшерен сыгып киткән урау юлдар, Хамар далалары, Әстрахан, Казан калалары аша 1909 елда Өфөгә Госмания мәдрәсәһенә килер. Адак шул мәдрәсәлә төрки халыктары тарихын һәм әдәбиятынан укытыр Зәки Валиди менән хукмактары янәш бара уның. 2 шәхес, 2 язмыш, береһенең Зәки Валидидің иңдәренә туган илен яннан артык күреп яратканы өсөн зарлап сит яктарда яшәү төшә. Икенчесенең иңдәренә Шәйхзада Бабичка туган тупрагында шәһид булырга яза. Икесенең дә язмышының хокландыргыс һәм тетрәндергес мизгелләре бар. Әле күптән түгел генә Шәйхзада Бабичтың биографияһында тагы ла бер тетрәндергес бит асылды. Һәлак булган көне, урыны билдәле булһа ла, шагыйрьнең кабере ошыгаса билдәһез ине. Шагыйрь хәзер Елайыр авылының үзәгендә торып калган. Ә вакытында ошо авылның 7 юл сатындагы билдәһез солдаттар зиярәтендә ерләнгән дигән фаразлар исбатланды. Батырлар каберлегендәге Шәйхзада Бабичтың һөяктәренә экспертиза яһалды һәм ниһаять бик хуңлап булһа ла, шагыйрь һәлак булгандан һуң 88 ел үткәч уның рухы бөтә ислам кануннары буенча йер куенына тапшырылды. 90 елда ошо үзгәрешләрдән һуң аның турында фикерләр үзгәрде. Без аны кайда күмелгәнен бага тиклемдә предварительно беләйник. Шамбадан 90 елларда безнең эзләп аның кайда эшләгәнен без таптык. 95 елда 100 еллыгына без аның менә ошо урында уга һәйкәл куйдык. Быел уйланык инде улны яңартырга дип. Шул яңарту усурында фундаментны калган вакытта иске һәйкәлдең урында без аның һөяктәренә барып сыкты. Бу һөяктәрдән һуң мин хөкүмәткә мөрәҗәгать иттем. Бу һөяктәрне тикшереп карарга дигән. Хөкүмәт үзенең карары менән комиссия создав итте. Именно бу комиссия антропологтар Мәскәүгә алып барып үз аясында аның ысынып та Шәйхзада Бабичтың һөяге икәнен таптылар. 3 ел арасыннан Бабичтың һөяктәрен, баш һөяктәрен айырырга туры килде безгә. Без белдек, Шәйхзада Бабичтың сыгышы битендә ул Дүртөйле районы ягынан Әсән авылыннан туган битендә төньяк башкортларының типажы, аның типажы икенче төрле, субуральский антропологический типка керә. Шул тип ул юка битле, озын йөзле, шундай туры маңгайлы. 11 көне мин алып киттем аны Мәскәүгә этнология институтына. Михаил Михайлович Герасимов лаборатория исемендәге лаборатория антропологическая реконструкцияга дигән лаборатория алып бардык. Йөзен чыгарыр өчен. Анда тоже экспертиза үткәрделәр. Андагы экспертиза туры килде. Безнең экспертизага шул был яшь ират дигән заключение алдык инде. Шәйхзада Бабичтың исеме 1990 еллар башында гына акланды. Халыкка кайтарып бирелде. Уга тиклем шагыйрьнең кылган гамәлләре төрлесе аңлатмаларга дусар булды. Яшь башкорт хөкүмәтенең Башкортстан дәүләтчелеге өчен көрәше, ошо юлда башкорт гаскәренең төзелүе, гаскәрдән я актар, я советтар ягына сыгуу тарихта өйрәнелгән. Шул заман вакыйгаларына халык үзе шаһит. Шуга күрә лә граждандар хугышының
фажиғали ваҡиғалар уртаһында ҡалған Йылайыр ауылы халҡы ул замандың әсе шауҡымын бер быуатҡа яҡын тойоп йәшәне. Ул ваҡиғаларҙы онотманы ла. 1994 йылда Йылайырҙа Шәһзада Бабичтың һуңғы көндәре үткән, унан һорау алынған һәм шул бина янында язаланған йортҡа таҡтаташ асылды. 1995 йылда бында шағирға тәүге һәйкәл ҡуйылды. Нахаҡҡа ғәйепләнгән, башҡорт ғәскәрендә булған өсөн генә лә йәндәре ҡыйылған башҡорт яугирҙәренең, бинахаҡҡа үлтерелгән тыныс халыҡтың туғандар ҡәберлеге Йылайыр ауылында бер нисәү. Шуға ла Шәһзада Бабичтың тәүге һәйкәле 1924 йылда уҡ методик курстар тыңлаусылар тарафынан Бабич ерләнгән урын тип кәртәләнеп алынған ергә, ысынында һәйкәл ҡәберлек өҫтөнә ҡуйылды. Йылайырҙа мәсет асылғансы, халыҡ та әллә нисә йыл шул бәләкәй түбәләс ҡәберлек өҫтөнән йөрөнө. Һәйкәлдең нигеҙе ҡыйшайыуы бәлки юғарынан килгән бер ишара булғандыр. Шағир рухына бағышланған мәтәм митингыһында Башҡортостан хөкүмәте премьер-министр урынбаҫары Илдус Илешев уның ҡабатланмаҫ шәхес, шағир һәм яугир икәнлеген атап үтте. Башҡорт халҡының 1910-1921 йылдарҙағы мөстәҡиллек яулау, үҙ дәүләтселеген төҙөү юлындағы фажиғали биттәрен барланы. Здесь мы должны честно сказать, что имя поэта пытались в свое время и замолчать в угоду идеологии. Но память башкирского народа, она всегда хранила, как говорится, в себе образ великого Шахзады Бабича. И его творчество, которое за менее чем четверть века, 24 года, которое он оставил, это то, что является золотым фондом нашей поэзии, нашей литературы. И я вот хотел сказать, что, конечно же, история трагична. Потом сыны Бабича, Валидии, следующее поколение, бесстрашно, уже следующие войска, это башкирская та же дивизия, отдавали свои жизни за советскую родину. Мы сегодня должны примирить наше прошлое, говорить об истории общей нашей страны со всеми ее минусами, плюсами. Но вы видите, что происходит вот процесс, когда возвращаются останки и руководители, военных деятелей белого движения, вот генерал Капель, Деникин. Это процесс нормальный. Мы примиряем наше прошлое. И вот процесс, который происходит сегодня, это и примирение нашего прошлого, нашего многонационального Башкортостана. И, конечно же, воздание почести Шахзаде Бабичу. Мы храним память о Бабиче. Ниндәй шарттарда калһа, ул үзенең әле 18-19 яшьләрендә әйткән, көрәшеп үткәр кыска гомереңде дигән уранына тугры калды. Әле 18 яшында ул халкына өндәшеп, язмышка, тормышка өндәшеп, яшь сагым, алтын сагым, ялкын сагым булһын фида, халкым алдында минең биргән тада антым өсөн тигәйне. Буна ошо һүҙҙәренә ул һәр ваҡыт тоғры булды. Һәм бына ниндәй тап килеү. Мәсет янында Шайхзада Бабичтың ҡәбере. Һәм уның туған йорто ла Әсән ауылында мәсет янында булған. Бына изге йорт һәм изге йән бергә йәшәй. Инде йәнең минең йәннәттә булыуына безнең иманыбыҙ камил. Иҫән саҡта үҙе артынан күп көстәрҙе әйҙәү ихтыярына эйә булған Шәһзада Бабичтың шәхесе әле лә алыҡтырғыс. Уның яҙмышы халыҡ күңеленә мәңге тынмаҫ бер яра булып уйылған. Шул яра тағы ла яңырҙы мәтәм митингыһында. Яралар күңелдәрҙе сафландырыр өсөн яңырҙы. Шәһзада Бабич нисә үлеп, нисә терелһә лә, һаман да ул халыҡҡа йәш, матур килеш, тура ҡараштары менән баға.
الذين سبقونا بالإيمان Бүгінгі күн ол әлбетте Башқұртстан Республиканың тарихына бек әһәмиятле һәм мөһим күн булып инәсәк. Артабан мен ойлайым, без үҙебеҙҙең башҡалабыҙҙа әлбәттә бер урамды Бабиш исемен бирергә тейешбеҙ. Ошо йүнәлештә беҙ эште алып барабыҙ дип мин бына әйтергә теләйем. Шунан әлбәттә күп эш эшләнде. Мишкә районында, Әсән ауылында, Дүртөйлө районында. Өфөләлә беҙ уйларға тейешбеҙ ныҡлап, ҡайҙа беҙҙең бейек шәхесебеҙгә бюсты ҡуйырға. Ул турала беҙ уйларбыҙ, артабан эште алып барабыҙ. Исеме онотола барған Шайхзада Бабичтың тыуына 100 йыл тигәндә, уның тыуған ері Дүртөйлө районының Әсән ауылында шағирҙың музейы булдырылды. Бюст асылды. Тупраҡ беҙҙең анабыҙ, беҙ тупраҡҡа балабыҙ. Тупраҡ, тупраҡ, күкрәктәге санабыҙ. Тупраҡ беҙҙең атабыҙ, беҙ тупраҡҡа ятабыҙ тип яҙғайны шағир. Кендек ҡаны тамған тупраҡ ятты шағирҙың ләхетенә. Ул мәрхүм булғаш, 20-нче йылларда, 30-нчы йылларда ҡалғаны беләйде. Бигерәк тә шушы ваҡиғалардан соң халыҡның хәтерендә 30-нчы йылларны аны халыҡтан айырырға тырыштылар. 50-нче йыллар һәм 60-нчы йыллар Бабишны без уҡып үстек мәктәпләрдә. 70-нче 80-нче йылларда әдәбиәттән тағын төшөп ҡалды. Шуның өсөн менә бүгенге тантана, ҡайғылы тантана безнең бөйөк яҡшылашыбыҙны, халҡыбыҙҙың бейек улын яңадан ҡайтарыу дип уйлайым. Аҫаба Бабичевтарҙың төп сығышы Кушнаренко районының Тартыш ауылы булһа, улар Башҡорт мишәр ғәскәре башлығы Румбыр хәрби губернаторы Василий Перовскийҙың рөхсәте менән Ҡыйғаҙы йылғаһы тамағына аҫабалыҡ хоҡуҡтарын һаҡлап күсенгәндәр. Улар яңы урынға 1852 йылда күсенә башлай һәм 1856 йылда төпләнеп бөтәләр. Ул урын хәҙер Мишкә районының Ҡыйғаҙы тамаҡ ауылы. Ҡәҙерле туғандар, дустар, уважаемые зилаирцы, уважаемый Ильдус Гвадилович, дорогие родственники, друзья, разрешите приветствовать вас от имени земляков и родственников Шайхзада Бабича и Курултая Башкир Мишкирского района на сегодняшнем важном совете для нас. До сих пор была известна только могила отца поэта Мухаммад Закира Бабичева и старшего брата его Мухаммад Карима Мухаммад Закировича. Здесь среди нас присутствует его внучатый племянник Назир Агай Каримов. Теперь поставлена точка о неизвестности местонахождения последнего пристанища нашего дорогого Шейхзада. Тартыш ауылының 1849 йылда
24 ир заты Бабичевтар исеменән язылган гаризаһы буенча кыйгады тамакка 24 Бабичев күсә һәм уларның һәр береһенә лә 40 десятина йер бүленә. Бүгенге байрам Зилайыр yerinde Шайхзада Бабичка тиешле аңа хатыр бирелде. Аның Мишке районында аның әтисе Мөхәммәд Закир Мулланың кабірі билгеле иде. 2005 елда 110 еллык юбилейларын Шайхзада Бабичның үткәргәндә шул кабергә һәйкәл куелды. Шуннан соң Мөхәммәд Закир Мулла яшәгән йорт нигезендә куелды Токтаташ. Кыйгазы авылында, Мишке районында, шундагы урындагы мәктәптә Шайхзада Бабич исеме бирелде. 2006 елда, төзекләндерү елында, шул Кыйгазы Тамак авылында Шайхзада Бабичка һәйкәл ачылып, сквер халынды. Һәм июнь айында зур байрам ясалып, шәҗәрә байрамы үткәрелде. Бүген Зилайыр yerinde зур тантаналы республика кимәлендәге зур вакыйга булды. Һәм шуңа без Мишке районы делегациясе шатланып килдек. Минем Кортопей Мөхәммәд Кәрим Бабичев, Шайхзада Бабичның абзыйсы ул. Ул энесенең кайда үлгәнен белмичә үлде. Ул 1953-тә үлде. Үзе үләр алдыннан миңа әйтте. Улым диде, монда минем әпе ята диде, зиратта. Син онытма диде, минем монда куйгыз диде, үзенең янашасына куйдыртты. Мин аны гомеремә онытмадым. Беләсезме ди, ул Шайхзада Бабич минем родной энем диде. Ну, только мин аның кайда үлгәнен белмәдем ди. Бер кашын да белмәячәкмен дә диде. Ул белмәде аның кайда үлгәнен, чынлап та. Минем Кортопей, әтинең әтәсе Шайхзада Бабичның родной абзыйсы була. Иң якыны туганы мин. Кыйгазыда, Мишке районында. Ерак арада үлгән. Аны шуның өчен туганы итеп безне китереп монда кунак иттеләр администрациягызга. И шушындый буслар куйдырып, шушы памятниклар куйдырып, кабырлар чыкып, мин башыгын алып килеп салырлык шиткә иткәч. Зур рәхмәттер инде. Менә Шайхзада Бабичның әтәсенең кырыннан башыкны алып килеп, Шайхзада бабайга китереп салдым. Шайхзада бабайның баш күмәләсе башыгын алып, аның атасына кайтарып салам. Абзыйсы белә. Аппақ алтын йырдарымды, йырламайым данлығысын, йырлайым алтын илемісін, үз туған халқымысын. Саф күміштей йырдарымды, йырламайым алтынысын, йырлайым тик саф күміштей саф йөрек халқымысын. Сәскәтінді йырдарымды, йырламайым зауқымысын, йырлайым тик сәскәлей қыздарға бай халқымысын. Яш сағым, алтын сағым, ялқын енім бұлғын фида, халқыма Құр'ан үбір, берген тада антымысын деп бітірді. Зәки Вәлиди оештырган хөкүмәттең башкорт гаскәре солдаттарының төрле дәвердәге хәрби киеме һәм коралы тергеделә Башкортстанда. Мәтәм митингында башкорт гаскәре солдаттары формаһында яшь егетләрнең катнашуы 20-нче буат башы вакыйгаларын анык күз алдына бастырырга ярдәм итте. 19 елдың 23 мартында Кызыл армия Совет Варсыз ягына сыккан мәлдә уларның хәрби киемдәре үзгәрмәй. Әмма ләкин үзгәрә милли эмблема, армияның гаскәрдән эмблемаһы тышкы кыяфәте үзгәрә. Эстәге эмблеманың юкматкаһы үзгәрмәй. Ул эмблеманың мәгънәһе шуннан тора. Ай менән уратып алынган йондыз эмблемаһы башкорт гаскәренең беренче көннән һәм үзенең хезмәт иткән көндәреннән адана тиклем тарихта башкорт гаскәренең эмблемаһы үзгәрмәй. Тик Совет гаскәрләренең, Совет власы армиясының эмблемаһы ромб хәлендә булу сәбәпле башкорт гаскәренең эмблемаһы 6 мөешле хәлдән ромб хәленә кайтарыла. 18 елда Актар ягында йөргәндә 6 мөешле ромб менән ай менән йондыз йөрүһә, шеврондарда 19 елда Советтар ягына сыккас ромб эсендәге ай менән йондыз йөри. Милләтебез юлбашчысы Әхмәт Зәки Вәлиди тәлиптәренә.
1 февральда полктар үз көзім алдында Қызылдар яғына сықты. Ат санағында отырған келеш пол харекетін күзеттін. Көз яшымды көзге тыйып оларды сәлемленіп, солдаттар илаша. Олар ұзғас янындағы Ахмедияндың яурынына башымды алып үлкет иланы. Бұлай илауын көмірімде 200 тапқыр болғанды. Барыбызда инанған демократия һәм азатлық фикерен фида итеп, шәхси, милли, иҗтимагый ихтыярыбызды безгә билдәһез максатта кулланаса, Тополин, Колесовтар кулына тапшырып, аяусыз каршы угышкан дошман аяк астында кылу, милләтебезнең киләсәгенең караңгылыгы, яраткан гаскәребезнең башына һәлакәт килү мөмкинлекләре күз алдыма килә ине. Шәһәребез Шәйхзада Бабишта шул техник җәстәр менән бергә булган. Гаскәрләребезнең нидер көтүен, бұл вакыйганың башкорт тарихында иң зур фаҗига булуын күзаллаган булган. Уның фикеренчә, бұл фронт алыштыру хадисенең башында Зәки Вәлиди үзе тормага, бөтә гаскәр үзен бер кешеләй һәлак иткән булган. Архивтарыбызды ташу менән шөгыльләнгән Шәйхзада һәм уның arkadaşларын Қызылдар өлтіріп, 5 ай үткәс кенә бұның турасында ишетеп белдем. Бір 7 яшьлек сагымда безгә мин өләсәем менән яшәйнем, кунакка килде Фәсхат апай Бабичу. Кем икәнен минең өләсәем таныштырды инде. Ул да булһа Шәһзада Бабичтың бер туган һеңлеһе икән. Лысва калаһында яшәп, безгә Дәүләкәнгә килеп йөри ине. Шул Унан беренче тапкыр мин белдем Бабичтың кем икәнен һәм ул 57-нче елларда сыккан беренче китабын алып килгән. Артабанда без уның белән бәйләнештә торып, ул һәрвакыт Өфөгә килеп йөрүне. Әмма уны әрнеткән әйбер ни өчен Бабичтың китаптары юк икән, ни өчен уның исемен белмәйләр икән дип. Бүтә гомерен ул шуга багышланы. Уның язмаларын эзләп табып, нисектер бастырырга тырышып, уның исемен тарихта калдырырга тырышып йөрүне. Уралхайды макталтын, үстү шигыр үдену, киләсәктә бұл ергә Ходай үзе кыдыгы. Фирдәүстәр төделер, әлвән нишмәт тәделәр күкте ташлап, мәлектәр бұл җирдәргә киленер. Башкортстан, Ямбыстан, Илһамстан, Шыгырстан, шунда туган, шунда үскән, башкорт намылы артлан. Туган аңлап, һей ватан, бед аңланы хәлеңде. Кине халып кул башка без йөкләне гамеңде. Гары шәгълә өстеңә мендерер без аныңды. Без фидай һинең өчен яшәтер без намыңды. Башкортстан яшәһен. Сөмбелстан яшәһен. Шунда туган, шунда үскән арысландар яшәһен. Менә берничә ел элек мин шул кулъязмаларда кабатланып карап, бүтәндәр әле укымаган кызыклы гына кулъязмалар таптым. Уның шәкерт сагында язган тәүге үйрәнсек язмалары бар, гарәп графикаһында ла, кириллицала ла. Шуннан унда менә бер генә мисал итеп әйтеп китә алам. Шәйхзада Бабиштың бик бәләкәй генә бер кулъязма кагыз кисәгенә язган гарәп графикаһындагы үз язмаһын укып аптырап калдым инде. Чөнки ул язма 12-нче ел февраль айында Ырымбур төрмәһеннән язылган булып чыкты. Шәйхзада Бабишты ул нимә дип атый инде, мине капылгына тотып алып төрмәгә яптылар ди. Унда Зәки Вәлидиләр, Калкиндар, Сәгыйть Мирастар, ләкин менә бында уның шагыйрлык, үзенең шул шаянлыгы ла сагылып калган, шул бәләкәй генә язмалар. Менә мин бала сакта малайлар менән күрше апайдың баксагына төшкән идек. Шунда әллә шуны белеп калдылар микән бу шайтандар инде. Шуннан әллә үткән төндә бер бит тотып үтергәнем, йоклап ятканда әллә шуны һизделәр микән инде. Менә ул Шәйхзада Бабиштың рухының ниндәй нык көчле булуын, уның шундай шаян табигатьле, көчле шагыйрь булуын, шул бәләкәй генә шул кагыз кисәгендә лә сагылып калган инде. Менә бундай кулъязмаларды эзләү, әлбәттә, без дәвам итәргә тиешбез. Уның эшләп калган эше, уның язып калган сәрләре,
Ул онытыларлык түгел. Мына күп елдар үтте әле, мына бүгенге тантана уның үденең тере шаһиты булып тора. Бик зур эш эшләнде. Мына бик күп халык йыелды. Уның тугандары, туган ягынан вәкилдәр килде. Үзебезнең райондан мына халыктарның бик күп йыелуы, зур мына сәскәләр, веноктарның халануы, уның угылның нинди хөрмәткә лаек икәнен күрһәтеп тора. Шундай шәхесләрнең гомере лә одан булмай инде бигрәк тә. Ләкин әле Шәйхзада Бабич барыбер халык күңелендә яшәр, онытылмас. Шәйхзада Бабич Төмәстән Кызыл мәсеткә юлда Үсәргән волосының үдәге Хабыр авылында туктап киткән дигән хатирәләр бар. Хабырда әле лә ул тукталган өй. Әбделкәрим Түләшев олатайның өйе тора. Әбделкәрим олатайның улы Гатаулла бабай әле үткән буаттың 60-70 елдарында ул вакыйгаларны хәтерләгән. Библиотека Бабич килеп киткән, йоклаган йорт дип ишеткәч, шул кешеләрнең өенә бардым. Улар Түләшев Әбделкәрим олатайны. Оның улы Гатаулла. Әбделкәрим бабай үлгәч, шул Гатаулла бабайдан һөйләттем. Ул былай дип һөйләй торгайны. Оның фанердан эшләнгән чумаданы булган, китаплары күп булган. Шул китаплар турында һөйләгән, алар утырып сәй эчкәннәр, озак, күңелле кеше, асык ярык кешене, яшене көлә-көлә һөйләй торганнар ине. Бер-ике көн торгандыр бәлки. Чөнки Тапакова Гайшә әбинең һөйләвенә караганда, мин килен булһам да бара торгайным, кызларды безде асылган туң башында Ямагужа Түләшев дигән олатайның ие эргәһендә туң биек, Хабырның иң биек ере. Шунда безде биетә торгайны, ак таш була торгайны. Шул ак ташка утырып безде озак биетте. Шаян һүзләр дә әйтте. Без рәхәтләнеп биедек. Бабайдан касып булһала, мин дә китә торгайным кызлар янына, яшьләр янына дип һөйләде Гайшә әби. Монанда тыкрык мөешендә бер ак таш ята, зур. Мин уйлайым да, шул ак ташка утырып уйнаманым икән Бабич дим. 1919 елның 24 мартында Шәйхзада Бабич Башкорт хөкүмәтенең архивын һәм типографиясын тиеп, Тимәс авылыннан Кызыл мәсет Мурак авылына юлга сыга. Шәйхзада Бабич һәм уның юлдаштарын Преображенский, хәзерге Елайыр авылына еткән мәлдә кызыл командирлар тотып ала һәм ошо авылда вахшидәрсә язалап үлтерә. 1910 елда тауган Әсән авылын уртага ярып аккан Күәш елгаһы ярдары яшел сидәм менән капланган мәлдә авылынан мәгърифәт дип, шигърият дип олы юлга сыккан шагыйрь Шәйхзада Бабичтың гомере ошында, Елайыр ерендә, Түңгәүр ерендә үтелә. Елайырның ак ташына ултырып, мандолинаһында моңлы көйҙәр уйнаган Шәйхзада Бабичтың моңы бер вакытта ла тынмаҫ. Ул көй берсә шагыйрьдең тыуган яктарына етеп, шагыйрь бала сагында ҡыҙырған ҡырҙарҙы, берсә ғаләмде урап әйләнер. Өҙгөләнер ул көй, берсә дәртләнеп, берсә моңланып, халҡы тарихын йырлар.